Һәркем җылы сүзгә, ягымлы карашка, айрым игътибарга һәм әлбәттә дөнья синең елмаюга мохтаҗ. Елмаю әллә ниләргә сәләтле икәнен бер мизгелгә дә онытмыйк. Елмаю дуслыкны саклап кала ала, эшләрне җайлый, хәтта афәтләрдән коткара, башка берәүне елмайдыра. Мин Зөлфия Шәмсуарова түгәрәк бәхет тапшыруында сезне сәламләүгә бик шат. Берәрсен сагынгансыз икән, кәһвәгә чакырыгыз. Ә инде хисләрегез ташы икән, нәфис шат сүзләрегезне әйтергә ашыгыгыз. Тәмләп, мәңге истә калырлык итеп туган көннәре белән котлagыз. Иң якын, иң кирәк, иң кадерле кешеләргә хатлар языгыз. Мәйдан телеканалы редакциясе ярдәм итәргә һәр чак әзер. Йөрәккә үтеп керердәй тәбрикләүләрне ияләренә җиткерергә ашыгыйк. Азнакай районы Әгер авылында туып, шунда гомер итүче кадерле әтиебез, дәүәтиебез Равилов Тәлгат Миңнегали улына 25 августта 84 яшь тулды. Кадерлебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Сиңа гомернең бәрәкәтле озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын юллыйбыз. Гомереңне, көчеңне яраткан эшеңә багышлап, ихласлыгың, ярдәмчелегең белән авылдашлар күңелен яуладың. Әтиебез 1959 елдан Авангард колхозында җаваплы эшләрдә эшләде. 25 ел фирма мөдире булып, калган 17 елы Авангард колхозы Әгер авылында бригадир вазифасын башкарды. Ул шушы эшләре белән Татарстанның ат казанган хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Без әтиебез, дәүәтиебез белән горурланабыз. Алар әниебез белән 58 ел бергә гомер итеп, 3 малай үстереп, зур тормышка бастырдылар. Кызганыч инде сөекле әниебез безнең арабызда юк. Әтиебезгә котлау сүзләрен җибәрүебез әниебез рухына да дуга булып ирешсә иде дигән өметтә калабыз. Әтиебезгә картлык көннәрен бары тик шатлыкта гына үтүен телибез. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп озак яшә. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың, киленнәрең, оныкчыкларың исеменнән улың Илһам һәм оныгың Раил диелгән әлеге хатта. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти, син булганга тормышыбыз күгендә. Терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүген дә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Хөрмәтле Равилов Тәлгат Миңнегали улын Мәйдан телеканалы да чын күңелдән тәбрикли. Йортларыгызга шатлык, бәхет, тазалык, саулык телибез. Әлеге җыр бүген сезнең өчен яңгырый. Her günlü kerəsin düşümə Yılmayıp çıgasın firməngdən Şəşinlə jillərgə, jillərgə, jillərgə Taratıp ütəsin İrəmdən Şəşinlə jillərgə, jillərgə, jillərgə Taratıp ütəsin İrəmdən Артыңнан үләнләр тиберәләр Җемелдәп чыклары коела Сине мине еракка, еракка, еракка Чакырдым да кебек коела Min dile unutur
dünyamına. Sin gitken yaklarga yol aldım. Zəngər gög ufuklar, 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 ardına keripsin yuvalım. Zəngər gög ufuklar, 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 ardına keripsin yuvalım. Her günü keresin düşüme, Yırak'a tübelgen paraşın. Ufukta sur kıyaş, sur kıyaş, sur kıyaş, bağlama yanarsın, yanarsın. Ufukta sur kıyaş, sur kıyaş, sur kıyaş, bağlama yanarsın, yanarsın. Bağlama yanarsın, yanarsın. Bağlama yanarsın, yanarsın. Якты хатирәләр белән тулы тәбрикләүләрне укуы шундый кызык һәм чын күңелдән бирелеп тыңлаганда тамашачыларыбызның да күңелләренә хуш киләдер дип өметләнәбез. Тагын бер бик матур хат килеп иреште безгә. Яраткан сеңлебез Фәттахова Лилия Әбүзәр кызының 30 августта туган көне. Аны барлык туганнар исеменнән шушы матур бәйрәме белән котлыйсыбыз килә. Лениногорск районы Яңа Иштирәк авылыннан бер туган апасы Галия яза әлеге хатны. Сеңлебез гаиләдә 4нче бала, төпчек бала булып дөньяга килде. Әниебез инде олы яшьләрдә булгач, мин 1нче бала буларак бу көтеп алынган кадерле сеңлебезне үз канат астыма алдым. Арабыз нәкъ 15 ел иде бит. Хәтта баланы күтәреп урамга чыксам, кайбер безне танымаган апалар, үзе яшь кенә кыз, инде бәбие дә бар икән дип әйтәләр иде. Сеңлебез кечкенәдән сабыр хылыклы, акыллы, тәртипле, эшкә уңган булып үсте. Әниебез Гамилә, әтиебез Әбүзәр инде үзләре олыгаеп барганда шундый гүзәл, тәүфиклы бала тудырганнарына Аллаһы Тәгаләгә шиксез рәхмәтле иделәр. Әниебезнең яратып әйтә торган сүзе дә истә калган. Әле дә шушы сабыебыз дөньяга килде. Сез үсеп җиттегез, төрлегез төрле якта, ә Лилиябез үзебез янда. Кызыбыз безгә ярдәмгә кала. Бөтен эшебезне шушы бала башкара бит дип сөенә иде әни. Энеләрем Әхәт белән Әсхәт тә киң күңелле ярдәмчел булдылар. Төп йортта яшәүче энем Әсхәт хәләл җифте Гөлгенә белән барыбызны да ачык йөз белән каршылап, һәр вакыт безне бергә җыеп очраштыралар. Рәхмәт аларга. Сеңлебез Лилия Чыршылы мәктәбен әйбәт билгеләренә генә тәмамлап, кооперация техникумында укыды. Соңрак исәп-хисапны яратып башкаручы бухгалтер, экономист һөнәрен үзләштергәч, югары белемле дә булды. Бәхеткә ире Радикта бик тырыш, уңган, оста куллы, тормышны яратучы ир-егет. Радикның әти-әнисе Хәмит абый белән Сәвия апа сеңлебезне үз кызларыдай якын күреп, тормыш итәр өчен ныклы терәк булып, балалар тәрбияләүдә дә зур ярдәм күрсәтеп, дус, тату гаилә булып яшиләр. Менә шундый хатирәләр җыелган миндә сеңлем. Энеләрем Әхәтләр, Әсхәтләр гаиләсе исеменнән дә җизнәгез Наил белән сине туган көнең белән котлыйбыз. Шушы матур тормышта бары тик рәхәткә генә төренеп яшәгез. Җаныңда чәчәкләр атсын, хыялыңдагы изге теләкләрең тормышка ашсын. Апаң Галия. Бер кычак чәчәк бәйләме кебек кабул итеп алыгыз әлеге котлау бүләген. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җырлар бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен.
Мәхәббәт ул мәңге сүнми торган, үлми торган тойгы кешедә. Син яратсаң, бүген ярат мине, бүген төнлә кер син төшемә. Син яратсаң, бүген ярат мине, бүген төнлә кер син төшемә. Кайгылары байтак бу яшәүнең, адым саен җирдә хәсрәт. Син яратсаң, бүген ярат мине, назларыңны әйтсәң хәзер әйт. Син яратсаң, бүген ярат мине, назларыңны әйтсәң хәзер әйт. Biz bir havаны сулап, җир шарында бергә яшибез. Син яратсаң, бүген ярат мине, яратырдай чакта яшибез. Син яратсаң, бүген ярат мине, яратырдай чакта яшибез. Бүген ярат мине, назларыңны әйтсәң хәзер әйт. Син яратсаң, бүген ярат мине, яратырдай чакта яшибез. Яратырдай чакта яшибез, яратырдай чакта яшибез. Түгәрәк бәхет тапшыруында Гайса Маликовтан музыкаль бүләк. Татар милләте шәхесләргә искиткеч бай. Чакырылган кунагыбызны да тәкъдим итәр вакыт җитте.
Ул республикабызның танылган җырчысы, төрле халыкның камера вокаль музыкасын пропагандалаучы. Драматик әсәрләрдән арияләрне профессиональ дәрәҗәдә башкаручы Татарстанның халык артисты Рөстәм Гали улы Маликов. Исәнмесез, Рөстәм абый? Исәнмесез. Сүрелмәс энергия һәм иҗат дәртен кайдан, нинди чыганаклардан табасыз? Яшь вакытта мәхәббәттән табадыр инде. Хәзер картайгач, менә табигатьтән табам. Матур кешеләрдән, аларга сокланудан табам. Күңелле матур Казаныбыздан табабыз. Казан бөтен кешегә дәрт чыганагы. Сезне еш кына Галиәскәр Камал театрында күрәбез. Кайчаксыз театрның фойесында, курайда милли көйләр уйнап тамашачыларның күңелләрен күтәрәсез. Бу сезнең татар сәнгатен чиксез яратуыгызмы, яки тамашачыларны ешрак күрергә теләү тойгысымы? Дөрес әйтәсез, тамашачыны хөрмәт итүдән һәм шулай ук үземнең шушы иҗатка бирелүемне халыкка да күрсәтүдән инде ул. Һәм шулай ук сезне Казан урамнарында җәй көне велосипедта күрергә була. Бу сезнең сәламәт яшәү рәвешеме яисә бу хоббимы? Бу миңа инде дөресен әйткәндә сәламәт яшәү рәвеше, ни өчен дигәндә, картайгач кеше күбрәк утырып тора, ятып тора. Минем бер дә алай утырып та, ятып та торасым килми, күбрәк хәрәкәтләнәсем килә. Шуннан мин тәм табам. Bütün Казанның аның матурлыгын карап йөрим. Минем менә кирмәгән урыным юк. Bütün җирләрне карап йөрим, рәхәтләнеп, яңа төзелешләрне күзәтәм. Чөнки Казаныбызның матурлануына мин бик сокланам. Республикабызның улуг бәйрәмен каршы алабыз. Халкыбыз өчен бүген нинди чыгышыгызны тәкъдим итәсез, Рөстәм абый? Менә минем нәкъ менә шушы датага туры килә торган җырым бар. Ул Яшә Татарстан дип атала. Аның сүзләрен Җәүдәт Дәрзаман язды. Көен улым Муса Маликов 12 яшьлек вакытта язды. Рөстәм Маликовтан җырлы бүләк. Yaşasın tuğan ilim, Tataristan'ım benim, azizim benim. Vatanım idil yurtum, tuvaşak yaktı tağım, bəxtim tağım. Yaşa tuğan ilim, Tataristan'ım sen. Yaşasın tuğan ilim, yaşasın tuğan şirim, babamın arjiri. Kıbladan çiller isin, күңелгә şadlık birsin, azatlık jiri. Yaşa tuğan ilim, Tataristan'ım sen. Yaşa tuğan ilim, Tataristan'ım sen. Yaşasın Kazan, Tatarstan'ım yaşa.
Татарстаныбызның бүйек бәйрәме Республика көнен көтеп алабыз. Бу бәйрәм илебездәге халыкларның бердәмлеген, дуслыгын гәүдәләндерә. Республикабызда 100дән артык милләт яши. Татар халкы шул милләт вәкилләре белән аралашып, ярдәмләшеп яшәгәнгә күрә, без төрле зур проектларны тормышка ашырырга сәләтле. Республикабыз дөньяның иң матур җирендә урнашкан. Татарстан үзенең бай тарихы, уникаль ресурслары белән һәммәбездә горурлык хисе уята. Республикабызның үсешен тәэмин итә алырдай көчле шәхесләр җитәкчелек итә бездә. Чыннан да, батыр уллары, алдынгы кызлары белән дан тоткан, күңелләрдә җуелмас эз калдырган бөек Татарстаныбыз гыйлемгә, үсешкә, иҗатка дәрт өсти. Мәйдан телеканалы тамашачыларыбыз белән бергә бу бәйрәмне бары тик күтәренке рухта, якты өметләр белән каршы ала. Мең яшә, үз, шаулап чәчәк ат, туган җиребез. Улуг бәйрәмең белән сине, Татарстан! Yaratam seni Tataristan, altanların için yaratam. Kükürek yaşın yaşlar yavgan, yangırların için yaratam. Kükürek yaşın yaşlar yavgan, yangırların için yaratam. Yaratam seni Tataristan, gurur halkın için yaratam. Can eritken erken benim için, Tatar dilek için yaratam. Can eritken erken benim için, Tatar dilek için yaratam. Odaştırgan kurbanların için, Tugayların için yaratam. Tugayların eydeşlerin için, Celillerin için yaratam. Tugayların eydeşlerin için, ilhamların için yaratam. Tataristan seni yaratam. Hörмәтле тамашачылар, тәбрикләүләрегез ияләренә барып ирешә, сөендерә, чөнки редакциябезгә Instagram шелтәрендә рәхмәт сүзләрен җиткерәсез. Даими тамашачыларыбыз хәтта инде берничә тапкыр якыннарына хатлар җибәрергә өлгерде. Бар да бик гади. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басарга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Йөрәгегезнең серле бер почмагында сакланган өметегез тормышка ашсын. Бәхетләрегез мөлдерәмә тулып торсын дигән теләктә мин Зөлфия Шамсуарова бүгенгә сезнең белән сау булашам.